ышанырга да кыйын, Ринат, әмма Италияның танылган йолдызы, бер кешегә ошамаган Адриана Челентано, баксаң яшь чагында Элвис Пресли һәм комик Джерри Льюисның шын фанаты була. Шул дәрәҗәдә фанаты була ки, хәтта Парадислар конкурсында катнашкан була. Менә сиңа кемнән, әмма Челентанодан көтмәгән идем моны. Аллаһ Тәгалә биргән харизмасы белән үзегенә булып кыланып бирсә дә, бөтен зал ах итәрлек бит әйме? Әлбәттә, тик моны аңлар өчен вакыт кирәк. Безнең кунагыбызга күпме вакыт кирәк булды икән? Хәзер белербез. Башлыйбызмы? Хәерле сәгатьтә. Киттек. Сәлам дуслар. Эфирда Кунак бит шоу, студияда Ренат Галескер Һәм Венера Аитова. Эстрадабызның дәртле вәкилләре белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүгенге кунагыбыз Нәркис Зиннәтуллин, коллега алкышлар белән каршылык сәламлый үзен. Бик шатбыз студиябызда сәламләргә. Ничек хәлләр, ничек кәефләр, дулкынланасыңмы, Нәркис? Кәефләр барысы да яхшы, исәнермесез. Дулкынлану яңа җиргә килеп утыр һәр вакытта әз генә дулкынландыра. Менә сез бит инде шушы ивент индустрияда 15 елга якын хезмәт куясыз, димме? Менә шушы дулкынлану хисен, ул безнең дә бар, бөтен кешенең дә бар. Сез кайчан җиңә башладыгыз? Гомумән сirri бармы? Ничек менә шу хисләрне йөгәнләргә? Аның Венера сirri яшь барган сайын әзрәк кенә егет кеше бит инде ул гая көчлерәк әйләнә һәм инде минемчә яшь барган сайын ул дулкынлану хисе кимидер дип уйлыйм минемчә. Һәм әгәр дә инде ул яңа җиргә килү булса, яңа җирдә чыгыш ясау яки яңалык булган чиракта ул дулкынлану була һәр вакытта. Нәркис, кемнәрдер музыка белән мавыга да ят юлга ташлап калдыралар, кемнәрдер ярты гомерләре узганнан соң гына музыка өлкәсенә килеп кушыла. Синең музыка белән мөнәсәбәтләр бүген ниндирәк хәлдә дип әйтәсе килә һәм кемнәр сәбәпче булды менә тормышыңда музыканы иң алдагы планга куюда? Сәбәпче ул бит инде иҗат шулай бара. Әгәр дә иҗат белән эшли башлыйсы килә икән, аны эшлисең. Менә соңгы елларда, соңгы 23нче елда мин бигрәк тә нишләптер иҗатканыграк карый башладым. Ничек дип үземә карый башладым. Нәрсә үзгәрде? Ни өчен моңа кадәр бер төрле карадың да, менә шушы 23нче елда гына кинәт үзгәрде? Ул 21нче, 22нче елларда иҗат әзрәк кенә туктап торды бит инде. Үзебез дә беләбез, без дә беләбез дигәндәй. Шуңа күрә ул вакыттан соң яңадан, яңа сулыш белән эшләп китү булгандыр ул. Аннары шундай бер бар ул. Кирдән эшли башладым, шундай бер бар. Кайбер вакытта тырышасың, эш бармый. Кайбер вакытта үзеннән үзе килеп тора. Була шундай вакыт, җырлар эзлисең, ул юк. Була килеп тора, җибәрәләр, яхшы җырлар. Иҗат шуннан тора, дип уйлыйм. Кем булды соң беренче кеше менә музыкаль дөньяга алып китүче? Беренче тапкыр мин Түбән Кама укырга киттем. Авылда 11 класс укыдым. Түбән Камага киткәннән соң анда безнең Ләззәт ансамбле эшләп килә ул хәзердә. Ул вакытта Флюра абый, Гайны Мөхәммәтов, Ирек абый шуларның чыгышларын күрдек татар егете бәйгесендә. Мин күрдем, шуннан барып, кызыксынып китеп, беренче адымнар шуна китте. Нәркис, Ләззәт ансамблена килеп беләкәнче кем булырга хыяллана идең? Балачак хыялларына да беразна күз салыйк әле идегез. Дөресен әйтимме? Дөрес әйтергә бездә тик дөресен генә сөйлиләр. Мин баянист булмакчы булган идем. Мин күпмедер баянга да йөрдем, күпмедер хәзер дә уйный беләм. Ул вакытта, элекке вакытта минем апаның курчакларын куеп, бер башына утырып, минем бәләкәй нашы дигән гармун бар иде. Шуның белән концерт куя идем. Минемчә мин баянист буласы килгәндер. Һәм нишләптер баянга китер алдыннан, яни дә әйтә инде ул вакытлар бит инде элекке вакытлар. Менә баянист инде ул хәзер
баянда бик уйнамыйлардыр. Бу инде әни начар дип әйтү түгел. Әни дә вакытта яхшылык өчен әйтәләр. Әлбәттә. Лучше бер профессия сайлап, Җитди профессия. Җитди профессия. Ул җырчы, баянист как бы кирәк түгел дип. Шуннан соң мин кирдем программистка. Нефтехимический колледжда программистка укыдым. Талант булмагач миннән программист килеп чыкмады. Һәм кайчан аңладың? Нинди мизгелдә? Мин шул программистта укыганда, беренче курста йөри башладыканда, инде мин аңладым, мин музыкага ныграк тартылайым. Ул бит инде ничек тартыласың? Ул матурлыкны айырасың, нинди җыр матур, ничек бар. Менә бу ансамбльдә нәрсәгә өйрәндең дип әйтә аласың? Һәм гомумән бәлки остазларың хакында да әйтеп китерсең. Әйе, анда без Флюрабига зур рәхмәт. Вакытта Флюрабилар, чөнки алар беренче тапкыр зур сәхнәгә чыгардылар. Ансамбль белән булса да кызык, беренче тапкыр чыгабыз сәхнәгә, чыгыш ясыйбыз. Әгәр дә бер үзең генә концертка чыгып бассаң, ул югалып калыр. Алар ансамбль белән чыккач, ул барыбер миңа җиңелрәк бирелгәндер дип уйлыйм. Остазлар дигәннән, минем тагын бер шәхес турында әйтеп китәсе килә. Аны искә алу да булыр. Аңа дога булып барсын искә алулар. Илмира Сулейманова. Илмира Сулеймановага бик зур рәхмәт аңа. Чөнки мин укып бетергәннән соң, ләззәттән соң дип әйтегәндә, ләззәттә бер 3 ел йөргәннән соң, мин килеп эләктем Илмира Сулейманованың группасына, төркеменә. Һәм анда без 3 ел, 4 еллап эшләдек. Шул вакытта ул менә остазлар дигәннән, ул миңа әйтә ала, мәсәлән, Нәркис, син былай эшләмә, тегеләй эшләмә, ямсыз күренә дип әйтә ала. Ул бер вакытта андый сүз әйтмәде. Кеше сәхнәдә йөргән саен шомара. Һәм үзең дә аңлыйсың, былай кирәк түгел, былай яхшырак дип. Һәм ул бит 3 ел, 4 ел сәхнәдә гастрольләрдә йөрү бик күп тәҗрибә. Шуңа күрә менә остазларының берсе Илмира Сулейманова дип әйтә алам, аңа зур рәхмәтләр. Ул аның киңәшләр әйткәне бар идеме? Менә Нәркис шулай киңәш иттердем сиңа, былай әйтсәң яхшырак булыр иде дип бер кайчан да әйтмәде. Ул җырлар ягыннан әйтә. Менә Нәркис, сиңа менә бу стиль бармай, монсы бара. Менә мин аңа тыңлатайым гастроль вакытларында. Менә Илмира, карагыз әле, менә сезгә бу җыр ничек дип уйлыйсыз? Ул бит инде кырт итеп әйтә. Юк, Нәркис, алма. Бу синеке түгел дип. Венера, без тапшыру башында Челендан турында сөйләшкән идек. Менә һәрбер эстрадага өметләр баглаган егет кеше мол, кыз кеше мол, балачак вакытында кулына инде микрофон орнына тарак тотып, расческа тотып, берәр кешегә пародия ясый торган буладыр дип әйтәсе килә. Менә күпләр Салават шикелле булып җырладылар. Кемнәрдер Габдифат Сафин, кемнәрдер Айдар Галиев шикелле, кемнәрдер Ханипа Фәрхи шикелле җырлап барганнардыр. Зәйнәп Фәрхетдин шикеллеләр булды. Безнең Нәркис кем буларак хыялланган микән? Менә балачакта бар идеме шундый пародия ясау мизгелләре? Кумирлар. Балачактагысы ул Рауль Галифи. Анда мин тарак тотмыйм, пульт тотайым. Пульт ныграк шам микрофонга. Рауль Галифны бер җырын һәр вакытта мин кушылып җырлыйдым. Көзгө каршында. Нинди җыр ул? Без бәлки искә төшерик. Беләсез аны? Төн буяклы тирәк, күл ярлары тирән, тал тирәктә сайрый сандугач. Ну, үсә торгач, Фирдус Тимаев килеп керде эстрадага. Без бит инде шулай. Кем алдан бара, шуның шикелле без эшләсәк, без популярный булабыз. Но алай түгел ул. Венера, сорыйга алайса, уникаль шәхеснең үзең икәнен Нәркис кайчан төшендең алайса? Үзебезнең авылда Сабантуй, Исә Бәдретдинова, Илфак абый исән вакытлар, мәрхүм. Мин үзебезнең авылда чыгыш ясыйм. Фирдус Тимаев дип әйткән бит инде, аның популярлашып киткән вакыты. Хәзер мин уйлыйм, әгәр дә мин Фирдус шикелле җырлар ясатсам,
Шулай. Халык ярата бит инде, бу шиксез. Алай түгел. Хәзер шундыйрак әле мин хәтерлим Сайра Сандугачның проигрышлары шикелле сыманрак мин җыр да ясаттым. Ярый. Син тирәнгә киткәнсең. Нык тирәнгә киткән идем. Хәзер мин җырны җырлап кирдем. Әйе. Ике җыр, икесе дә Фирдүскә ошаган. Илфак абый басып тора. Автобуслар янында. Илфак абый чакырып алды да, ул вакытта миңа бер 24ләр булгандыр инде. 23-24ләр чакырып алды. Илфак абый әйтә: "Исемең кем үскән?" ди. Нәркис. Нәркис менә карап торам. Ну, тырышасың, молодец. Менә бу Фирдүс кебек әгәр дә кабатлыйсың икән, син бер кашан Нәркис булмаячаксың. Аның артыннан барып булмый. Хәзерге вакытта син менә хәзерге ирдән чыгыш ясарга чыгасың икән ди. Менә бу ничек син яңа гына җырлап кергәнең икән, вообще икенче төрле үзең булып чык. Андый вакытта гына син була аласың үзенчәлекле. Шуннан соң әле без Илфак абый белән бер-ике тапкыр телефоннан да сөйләштек, элемтәгә кирдек. Ул бөтен кеше белән ул менә Или шулай булган шундый микән ул? шаккаткыч кеше иде, бик гади һәм шул ук вакытта шул кадәр төпле, тирән һәм бер кешегә ошамаган шәхес бит үзе дә. Бүгенге искә төшерүләребез аңа да шулай Дога булып барсын, аңа бик зур Аны рәхмәт. кебек кеше дә юк бит, менә чагыштырырлык кеше юк. Аны һәрбер кеше дә килеп әйтмәй. Кеше әйтмәй, чөнки матур булмас, критиканы кабул итмәс дип әйтә. Үпкәләр дип Уйлап тормады, чакырып китерде, шал әйтте, мин все оныттым. Тәки сүзләрен кемдер кабул итә, кемдер кабул итми, ничек йөрәккә авыр алынамы, әллә инде җиңел генә кабул итәсеңме? Ну, тәнкыйть сүзләре ул булырга тиеш һәм кабул итә белергә кирәк. Чөнки син кырыйдан күрмисең үзеңне. Ул тәнкыйть ул синең ничек дип әйтик, продюсерың. Ул халык тәнкыйтьли икән, значит, син хәзер кенә үзгәрергә кирәк. Нәрсәдер эшләп бетергә кирәк үзең турында. Тәнкыйтьне все нормально. Нәркис, менә интернет битләрендә бит инде комментарийлар язалар, калдыралар, анда гел позитив кына фикерләр булып бетми, негатив та бик еш языла. Андыйларга ничек карыйсың? Мин үземне мактап әйтү түгел, мин аны укыдым. Мин китаплар укырга яратам, психология укырга яратам. Әгәр дә кешенең успехы бар икән, һәр вакытта була ниндидер көнләшү, тәнкыйтьләр була. Әгәр дә кешенең успехы юк икән, синең турында тәнкыйтьләргә кеше табылмый, чөнки синең көнләшүче юк. Әйе. Менә хәзер синең бик матур җырларың берсен ишетеп китик әле, аннан соң тамашачыларыбыз нәрсә дип әйтерләр икән, нәрсә дип язырлар икән? Сезнең өчен хәзер җырлыйм кысканы. Хәзер җырлыйм кысканы. Сезнең белән сизелми дә гомерләрнең узганы. Өйнең башы түгәрәк килеп кунган күбәләк. Килеп кунган күбәләк. Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп. Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп. Кояшайга нурларын сибешәләр. Нурларын сибешәләр. Алар да бездән бәхетле көнгә бер күрешәләр. Алар да бездән бәхетле көнгә бер күрешәләр. Ак кышлар килгән безгә, китәрләр микән көзгә? Китәрләр микән көзгә? Ак кышларның мәхәббәтен без теләр идек сезгә. Ак кышларның мәхәббәтен без теләр идек сезгә.
кыска көй. Баланы ешкен кыска көй. Біріні аннан, біріні мыннан, біріні тігіннен де сүй. Біріні аннан, біріні мыннан, біріні тігіннен де сүй. Сепараттыр, сепараттыр, сепараттыр қазаны. Сепараттыр қазаны. Туғанларым, дос ішлерім бар, қызда тазамы. Туғанларым, дос ішлерім бар, қызда тазамы. Аллайда бізге нужа, былайда бізге нужа. Былайда бізге нужа. Үсті киім нешік туза, ешкімір шулай юза. Үсті киім нешік туза, ешкімір шулай юза. Эфирда Кулак Бит шоу. Студиябыздың қонағы Нәркез Зиннәтуллин. Нәркез, әйдәгез әле гаиләң турында сөйләшеп китик. Син күп балалы гаиләдән, 4 бала үскәнсез бер гаиләдә яме. Менә синнән тыш тагын башка балалар да музыкага тартылу сизәләр яме үзләрендә. Әле инде син менә шушындый уникаль баламы? Һәм гаиләдә кемнән килде әлеге музыкага мәхәббәт? Әти, әни, барыгыз да бергә җырлыйдыгызмы? Минем әнидән килгән ул. Чөнки әти безнең күрә белә ул нәрсә матур җыр, ниде матур түгел җыр. Өстенлек ул. Ул әни инде безнең яшь чагында да хәтерлим, авыл клубында җырлый, туйлар алып барган хәтерлим. Ул вакытта әни безнең алып баручы иде. Элек инде ул. Һәм инде үзебез 4 бала, апа, мин, 2 энекәшләре, 2. Сөмбел, Нәркез, Сәйдәш, Ислам. Туганнардан, бер туганнардан музыка өлкәсендә мин. Хәзерге вакытта минем менә Сәйдәш дигән энекәш, ул инде безнең әйтик диджей. Ул концертларда аппаратура белән артистларга куя. Син бит әле 2 бала әтисе дә бүген. Нинди әтисен беренчедән шуны эшләп кит әле? Хатын әйтә, йомшак әти. Әзрәк кенә катырак булды. Мин үземә дә миңа бер качан да кайыш теләкмәде. Ул менә пичмакка бастыруда булмады. Һәм мин дә шулай балаларны тәрбиялим. Пичмакка да бастырган юк. Кайыш теләккән. Син шундый тәртиплейдеңме үзең? Ну, балалар барысы да инде уйный, көлә, сикерә, йөгерә, шук. Шундый тәрбия. Әтиләрдән балаларга күбрәк игътибар кирәк диләр. Айрыуча игътибар кирәк, әтиләр игътибары кирәк диләр. Вакыт табарга җайлаштыңмы инде? Мин күпчелек идә булырга тырышам. Әгәр дә мин үзебезнең шәһәрдә икән, күбрәк идә, ялларда идә, балалар белән күбрәк шулай тырышам. Минем бер яхшы танышым бар. Ул гел кулына кайыш ала да сугарга матша балаларына. Мәйтәм, нигә сугасын нәрсә эшләделәр алар дигәч, эшләгәч соң була инде уланнары ди. Шуңа күрә. Ну, беләсезме, кайыш белән ни өчен үстерергә кирәк түгел, баланың үзенең самооценкасы төшә бит. Ул бит инде көчле кеше булып үсмәй. Белмим, бу минем фикер. Минем кечкенә вакытта менә искә төште, иң куркыныч сүз бар иде әниемнең әйтә торган. Монда кайышлар да кирәк түгел. Атаңмы? Атаңа әйтәм, әтиңә әйтәм. Менә миндә дә бар. Гафу итегез. Әтимнең карашы белән сүз дә кирәк түгел иде хәтта. Менә миңа әти бер кашында сукмады, но эштән кайтканда атаң кайтты дип әйтәләр. Шул? Безнең матчада талчыбык кыстырылып куелган иде һәр вакыт. Һәм әни дә атагыз, әнә атагыз шунда, сорагыз. Берҗегә барасы булса. Балалар, улларың синең юлыңнан китәргә теләсә, ничегрәк карарсың бу тәкъдимгә? Әгәр дә аларның ул юлдан китәселәре килә икән, китсеннәр. Чөнки кеше үзе сайларга тиеш, белмәгән профессиягә укып, белмәгән эш белән кайнап ятып булмый. Шуңа күрә кайда керәселәре килә, пожалуйста, инженер, баянист.
Кайда күңелләр җаннар Кайда тарта, күңел, шунда әй, барсыннар. әй. Бүгінгі күндә синең төп хөкемдарың кем? Менә җырлар язган вакытта, иҗат иткәндә, концертлар уздырганнан соң кемнең фикере синең өчен аеруча мөһим? Хатын бар, әни, шулай ук дөрес фикер әйтә торган дуслар бар. Лучше кешеләрдән сорарга, аларга күрсәтергә, аларның фикерләрен тыңларга. Минемчә, Алар мәсәлән сиңа әйтсәләр, бу җыр бернинди дә түгел дип әйтсәләр, я булмаса кемгәдер шаган дисәләр, Юк, анда мин инде яхшылап уйлыйм, әгәр дә инде ул чынлап та шулай икән. Конструктив Әйе, мин бит әле сайлаган вакытта аны уйлап бетерә алмыйм. Инде яннан кеше әйткәч, мин ул теманы ныграк уйлап карыйм. Нәркис, без менә бүгенге интервьюга әзерләгән вакытта Венера белән дуслыклар бар дидең бит. Һәрберсенә кызыксынып чыктык һәм алар безгә шундый бер кызыклы гына вакыйга җиткерделәр. Син 3нче курсны тамамламыйча, институтны ташлап, 4 елдан соң гына кире әйләнеп кайткансың икән. Менә бу вакыйга турында сөйләп китәр безгә. Ярый, бу 3 ел укыдым. 3нче курсны укып бетерә алмадым. Әйе, шундан соң мин укуны ташладым да, бармадым мин анда. Шундан соң мин кайтып киттем бит. Түбән Камага. Әле анда кайтып киткәннән соң 1 ел авылда яшәп алдым. Түбән Камада яшим бит. Һәм 4 ел намусыңа кимердеме бераз? Уйламадым да. Субханалла. Ул вакытта мин җырлыйм. Банкетлар бар, мәҗлесләр бар, гастрольләр бар. Ул вакытта шушы Казан тирәләрендә гастрольләр. Менә бу Илмира Сулейманова белән соңгы елларны эшләгәндә. Монда мин дус малай, минем бергә укыган дус малай яши, Казанда. Мин шунда кунакка килдем кунарга. Без инде кундык, ул безнең намазлар укый торган егет. Нәркис ди, әйдәле иртә белә торды да, җомга көнне әйдә җомгага барып килик әле дип, намазга барып килик дип, ул мине алып китте. Һәм без җомгага бардык, ул әйтә инде, әйдә Нәркис минем арттан кабатлап торырсың, өйрәнерсең дип, мин артыннан кабатлап тордым намазны. Шуннан соң киридән үтеп барганда үземнең институтны үтеп барам. Әйтәм, Инсаф Туктале, Инсаф исемле. Аңа зур сәлам. Аңа рәхмәт. Һәм әйтәм, Инсаф Туктале, әйтәм, мин кайчандыр шунда институтта укыган, кирип чыгыйм әле, ничек икән дип туктаттым да кирип киттем. Бу ниндидер кино сөйләгән кебек. Менә чынлап. Аны һәм инде ул вакытта 2 ай калган. Әгәр дә мин 2 айдан үтә икән, мин уже 1нче курска кирдән кайтырга кирәк. Әгәр дә инде мин 2 ай эчендә булган, әйтик, долыкларны япсам, мин укуга дәвам итәм. Шуннан соң рәхмәт аңа, ул көтеп торды, 1-2 сәгать көткәндер, ул мин кирип киттем, кирдән документларны күтәреп, карап, менә шунда инде без кирдән укырга кирип институтны укып бетердем. Аллаһ Тәгалә үзе сине алып килгән кебек Венера инсафлы. әйтәди хәзер, Нәркис, мин кирип киттем, университетны укып чыгып бетердем. Нәркис һаман көтеп, Инсаф һаман көтеп утыра. Нәркис, менә иҗади кешеләрнең гадәттә дисциплина ягы йомшаграк дип әйтәләр. Шулай Аксый. Менә син спорт белән җитди рәвештә шөгыльләнәсең һәм шушы тыгыз графикыңда да вакыт табасың. Ничек булып чыкты бу хәл? Син һәр нәрсәдә дә шундый дисциплиналамы? Спорт ягына әйтәсезме? Или дисциплина? Икесе Алар мин акылса янәшә йөрийме? Әйе. Әгәр дә бер спортка кирип китәсең икән, ул инде үзе чакырып тора. Әгәр дә спорт туктатасың икән, ул этеп тора. Еллар буена сузыла. Менә вакыт җитми дип әйтүчеләргә син инде җавап бирер идең. Минемчә, вакыт җитсен өчен иртәрәк ятырга тырышырга кирәк. Һәм иртәрәк торырга. Менә андый вакытта вакыт җитә. Әгәр дә юк, мин соң ятып, соңрак торып, эшне эшлим дисәң, всё, син торганда уже бөтен кеше кайтып китә ине. Эш бармы? Бар гениаль әйберләр бик гади, коллега. Нәркис, әйдәгез әле бераздан кабаттан иҗатка әйләнеп кайтыйк та, репертуар турында сөйләшик әле. Менә җырларны тыңлыйбыз инде без, әйеме, шулай кызыксынабыз сезнең иҗат белән. Халыкка ошый торган репертуарны бик урынлы итеп, туры китереп сайлый беләсез. Моны бер кеше дә инкар итмәс. Ничек килеп чыга бу? Мин алай ук
әйтә алмыйм. Шуны халыкка туры китерә алам җырлар белән дип. Бар инде җырлар ясатылган, күрсәтелгән, халыкка якын түгел, полкага алып куелган. Сен чыгышларда моны аңлыйсың, шулаймы? Андый җырлар да бар. Инде кайсыларын бит инде безнең интернет-челтәр бар. Интернет-челтәргә без куябыз. Анда инде күрәсең, ул әйтик лайк ничә җыя, ничә комментарий, ничә репост киткән, ничә сохранениесе бар. Шуннан аңларга була, ага, бу җырга әзрәк тотынып торырга була. Мен Нижгар токмакларын алырга каян гомумән шундай идея килде. Бу чыннан да токмаклар бит безнең инде генетикада бар кебек. Ул менә бөтенебезгә дә ошаячак. Менә Бит шул идея бөтен кешегә дә килми. Бу бик гади. Әле Нижгар токмакларының үзенчәлеге, аның көенең башка төрлерәк булуы бит, әйме? Аны әле миндә ул көйгә күп кенә өйрәндем. Өйрән булмый, аны безнеңчә җырланлау. Аны мин зат кына өйрәнеп яздырдык. Ул менә миңа ошый, нишләптер керәшен җырлары, керәшен халык җырлары. Һәм менә бу Нижгар токмаклары. Нижгар токмакларын ни өчен алдым мин? Иҗат кешесенче бул. Утыра, компьютерын ача да, кая иҗат белән эшләп утырыйм әле дип, ул җыр килеп чыкмый. Нәрсәдер информация алып булмый. Ул менә шулай утырасың, акыры менә көтмәгән җирдән, акыры Нижгар токмакларын бер мужик гармунда уйнап җырлый. Бер өлкәнрәк. Мин каранчы кызык җыр икән бу дип карап утырдым да, һәм инде шуннан соң җибәрдем аранжировщикка. Мен әйтәм, әгәр дә шушыннан без җыр ясасак ничек килеп чыга? Руслан дигән аранжировщик әйтә. Шәп булганнар ки, шәп карыйк. Шуннан килеп чыккан җыр ул. Үзең җырлар язасыңмы? Язып караганың бармы? Мин җыр язып караганым бар, шулай уйлап утырып түгел, инде үзеннән үзе килеп чыккан. Уйлап утырып язылган җыр бар. Но ул шулай ул чыгарлык түгел дип әйтим. Үтми сыман минде. Бар уйламаган җирдән ки язылган. Сәлам дигән үзем язган җыр бар. Язларда һәм әни назлары. Бу дуэт, диме? Бу дуэт. Дуэт буенча бик кызык. Ничек туды әлеге дуэт һәм ничек таныштыгыз сез Азали белән һәм ничек шундый дуэт? Безнең авылда Карабыткасы дигән шара үткәрелде. Шул вакытта мин инде җырларга кайттым авылга. Чакырганнар, әни чакырды, әни библиотекада эшли. Юк дип әйтеп булмый, әллә елга 2 тапкыр кайтмасаң, өйдә бәлеш булмаячак кайтканда. Фоткап күрмисең хәбәр. Ул чакырды, шуннан соң мин җырлаган вакытта Азалия Яфезова дигән кыз шалдан кайткан иде. Ул минем әнисе белән без аның 3нче буын туган, аның белән 4нче минем племянница буладыр инде ул. Шуннан соң Азалия белән яратам сагынам дигән үзем җырлаган җырны җырлап, ул миңа кушылып җырлап, халык кайраңына күтәреп алганнан соң, мин күп кенә уйлаганнан соң, инде безнең узак кына уйлап йөргәннән соң, икенче дуэт ниясә яздырырга, ул да булса безнең әни назлары дигән җыр. Әни турында дуэтка яшь кыз белән миңа туры килә. Яратам дигән тема бит инде икенче тапкыр үтми, ул бер үтте, икенче тапкыр яратам дигән тема үтмәскә может. Әни дигән җырны Мария апа Логвина сүзләре безнең авылда шулай ук Түбән Камада яшәп ята. Киен инде үзем язып, әни назлары дигән җыр туды. Безнең икенче дуэт. Әйдәгезләр, менә хәзерге мизгилләрдә нәкъ менә шушы дуэттан да авыз итеп китик. Яктан җилләр алып килгән, сәлам синнән әнием язларың. Шул сәламгә сыйым бетә аган, синең җылың сөюн назларың. Чакрым аша миңа җылың үтә, шул кояшка әнитең битең. Дәрәс тутырып көннәр үстерәсең,
Yerdik oğlum şireme Eniyim bağrım uyav dinlerine Merhametim bilen tülermen Şakrım aşa ming'a yılın öten Sur kıyaşka enittin bitsin Teres tutrup güller üstüresin Eniyim bağrım uzun gül bitsin Şakrım aşa ming'a yılın öten Sur kıyaşka enittin bitsin Teres tutrup güller üstüresin Eniyim bağrım uzun gül bitsin Bizni suyup nazlap üstürgənin Rəhmət bulub qaytsın özünə Balalarыңla direnti bulur Doğru gidip her ver sözüne Şakrım aşa ming'a yılın öten Sur kıyaşka enittin bitsin Teres tutrup güller üstüresin Eniyim bağrım uzun gül bitsin Şakrım aşa ming'a yılın öten Sur kıyaşka enittin bitsin Teres tutrup güller üstüresin Eniyim bağrım uzun gül bitsin Meres tuturup güller üsteresin Eniyim bağrım uzun gül bitsin Eniyim bağrım uzun gül bitsin Эфирда қонақ бит шоу, студияда Ринат Галескер. Венера Аитова. Һәм бүгінгі қонағымыз Нәркиз Зиннәтуллин. Алқышлап алып Һәр вакыт алкышлыйсы килә име, әлбәттә инде матур җырларны тыңлаганнан соң тагын да көчлерәк алкышларга күмәсе килә Нәркизне. Чөнки тыңлап утырам менә шул хәтле үзенчәлекле тембр иясе Нәркиз җырлары да дөрес итеп сайланылган һәм инде менә әлеге дуэтта бик уңайлы килеп керде безнең интервьюбызга. Миңа ялгышмасам интернет шилтәрендә шушы дуэт бик күп караулар җыйган иде, әйеме? Ескерткеч күп караулар җыйган. Сыры нәрсәдә дип уйлыйсың, Нәркиз? Бу бик яхшы сорау. Ни өчен ул дуэт җыр популярлашып киткән? Минемчә, анда ясалмалык юктыр, ул ихласлык. Чын күңелдән җырлау. Шуңа күрә ул халыкка да якын. Нәркис, менә бу барлык җырларны туплап, бер альбом чыгарылдымы, чыгарылмадымы, халык, тамашачылар кайдан эзләп табып тыңлый ала бүгенге көндә җырларыңны? Альбом чыкты, ул инде интернет челтәрләрдә бар, хәзер интернет челтәрләрдә тыңлау. Диско дигән әйбер бетте, флешка дигән. Һәм бүген дә әле сезгә яңа җыр алып килдем, соң булыр дигән җыр. Без әлеге җырга әйләнеп кайтырбыз. Ә менә бу репертуарга әйләнеп кайтсак, син шуннан нидә аудитория булуына карап репертуар туплыйсыңмы чараларга? Я булмаса, синең универсаль җырлар бармы? Менә бөтенесенә дә Туры килә торган. китә торган, туры килә торган. Аңладым. Но универсаль ясарга һәрберебез тырыша инде универсаль ясарга. 2 тапкыр түләгәнче 1 тапкыр түләсәң яхшырак. Берне алдың, универсаль ясадың, һәр җиргә бара. Но шулай да репертуар туплаганда сабан туйларга бер төрле җырлар бара. Концерт сәхнәсе вообще икенче төрле җырлар. Банкетта, мәҗлесләрдә ул өченче төрле җырлар бара. Ә нинди менә мисал өчен, Аңлатып биргәнмен ничек икән. мәсәлән, нинди җырлар сабан туйга бара? Сабан туйга ул бара народный, тиз, биетә торган бию кергән. Концертка бара ул төплерәк җырлар. Төплерәк, мәгънәле, уйландыра торган, шул вакытта дәртлендән да җырларга була. Мәҗлесләргә бара, банкетның башында бер төрле бара.
Уртасында бер төрле, азагында бер төрле. Ә булганы бармы, менә син килдең, шушы җырларны әзерләп килдең, аудиторияны күрдең һәм аңлыйсың. Менә бу җырлар берсе дә туры килми. Диджей алыштырабыз. Репертуарны икенче төрле җырлар кирәк монда дигән шундый ситуациялар бармы? Әйе, безнең анда җырлар бар бит инде. Минем энекәш утыра. Пультта. Ул инде безне мине аңлап бетерде. Инде мин сөйләүдән үк аңлый, ул минем киләсе җырны нинди җырны кушарга. Нәркис, менә өлкәннәр дибез бит инде, яшьләр дибез, менә шу ике аудиторияны берләштергән җырлар бармы, әллә инде өлкәннәргә бер төрле җырлар кирәк, яшьләргә икенче төрлеләре шуй? Берләштерә торган җырлар бар, ул аранжировкадан тора. Әгәр дә инде аранжировкаларны современный рак ясыйсың икән, һәм яшьләргә ул үтә. Шул вакытта мәгънәле булса, һәм инде әйтик баян партиясе кыстырсаң, ул инде күпчелек шундый вакытта өлкәнрәкләргә дә ошый, яшьләргә дә ошый. Ә инде 18, 19, 20 яшьләргә кайтсак, аларга уже әйтик икенче төрле стиль вообще кирәк. Бүген шулай җырлап китәм, яшьләргә бара торган җыр. Менә заманасын инде җырлары шундый дип әйтүчеләр дә бар. Кайбер кешеләрнең турында гомумән уйланмый, минем хис кичерешләрем ул минем җырларымда, минем тормышым җырларында диләр. Өченчеләр гомумән әйтәләр, хәзер моның турында җырламыйлар, ә менә моның турында җырлар диләр. Син ничегрәк туплыйсың үзеңнең репертуарыңа? Җыр сайлаганда күпчелек инде ул нишләптер ярату турында нигәр килеп чыга. Шигырьләрдә ярату турында, романтик җырлар, но мин яратам гомер турында. Гомер үтеп бара. Шулай ук гомерне ашып торабызны, шуңа күрә алган идем мин, ул миңа ошады. Шул вакытта өлкәннәргә бара, чөнки ул аларның гомерне үткәнен күрсәтә җырда. Аны җырлаганда да, концертта җырлаганда да күрәсең, уйланып, башларын селкәп утыралар. Шулай ук әниләр турында. Һәм менә туган көн турында җыр эшләтә башлады. Ул инде әйтик, ходовой җыр туган көн. Кайбарсаң да һәр җирдә бер кешенең туган көне була. Нәркис, менә сиңа 34 яшь, һәм син сөйләшү дәвамында без аңлап алдык. Инде шактый гына еллар узылган, гомернең уртасына килеп җиткән абзыйлар шикелле сөйләшәсең кайчак. Хәтта яшь турында әйтеп тә куясың. Без музыка тыңлаган арада син безнең бит инде хәзер яшебез бар дип әйтәсең. Хәтта без сискәнеп китәбез синең әлеге сүзләреңнән. Гомер агышым белән канәгатьме үзең дип сорыйсы килә? Мин әйтик канәгать. Чөнки беренчедән канәгать без исән сау. Беренче чиратта шунысы бар. Исән сау. Якын кешеләр исән сау. Куйган максатларга барыбер күпмедер булса ирешеп, әкрен генә барабыз. Миңа калса, барысы да яхшы бар. Менә кайчан уйлана башладың гомернең агышы хакында? Беләсеңме кайчан аңладым мин аны? 30 яшьтә без киттек Пермь ягына чыгыш ясарга. Минем энекәш утыра. Диджей дип әйтик. Барабыз, шул вакытта туктадык без чәй эчәргә. Ул Пермь якларында сез әгәр дә йөргән булсагыз, анда матур, анда бит инде төшәсең, беләсең, урман, матурлык. Һәм мин төштем дә карап торам, энекәшкә әйтәм, Сәйдәшкә, Сәйдәш әйтәм, кара әле. Нинди матур табигать. Ул карап тора, аңа хәзерге вакытта 23, ул вакытта булгандыр аңа шул 19лар. Шышлык башлаган вакыты, ул аны аңламады. Ул вообще аңламады. Минем ул якта, Барда якларында, Пермь якларында дусларым яши. Аларга вакытта килгәч, мине каршы алалар, торабыз, ашыйбыз, эчәбез, аларга зур рәхмәт. Киреп утырдык та, Рәдиф дигән малай, Рәдиф әйтәм, кара әле, братан дип сөйләшәбез бит инде. Мин әйтәм, шулай килгән вакытта, быел мин әйтәм, нишләптер мин матурлыкны күрдем. Брат, Аллаһ ясын. 30 яшьтә. Я, мин әйтмим мин, Алла дип. Но менә ул инде үзеннән үзе шулай килеп чыгадыр. Мин бит аны җик дип әйтик,
менә алдан күрмим яндай бер. Матурлыкны күрә башлыйсың, аннары күңел нишкәрә башлый, барсы алуга юк гәрәмәте дип әйтәләр. Минем бер яхшы танышым. Нәркис репертуар турында сөйләшә башлаганбыз икән, инде репертуарны сөйләргә булышучылар турында да әйтмичә мөмкин түгел. Кайсы шагыйрьләр, кайсы композиторлар, аранжировщиклар белән күбрәк тыгызрак элемтәдә торасың һәм кайсылары белән эшләргә хыялланасың алдагы көннәрдә. Мен инде җырларны алганда шуның белән, моның белән эшлим дип әйтмим. Менә нинди җыр ошый, шуны алам. Соңгы вакытта менә Гүзәлиядән җыр алдым. Шигырьләр язучы Мария Логвинова, Әлфия Сибгатуллина, Гөлфия Шакирова, ки язучылар Рәис Абыйханнанов җыр алдым. Кемнәрендер искә төшереп бетерә алмасам, гафу итегез. Гомумән кытлык бармы менә шушы өлкәдә репертуар туплаган вакытта менә кемнәр җитеп бетми кебек сиңа? Менә аранжировщиклардан инде миңа ясый Марсель Кагиров дигән һәм Руслан Ризванов. Руслан белән без Марсель белән бик тыгыз элемтәдә, алар инде миңа әйтик киңәшләр бирәләр. Руслан әйтә миңа Нәркис алып кара әле популярныйрак композиторлардан ди. Бәлки ул дөрес әйтәдер. Мин тыңлаган вакытта или миңа килеп җитмиме аларның матур җырлары. Шуңа күрә мин андыйлардан әле менә кемнәрдән алдым, кемнәрнекендер әле җибәрсәләр дә алмаган җырлар бар. Димәк, без аларга сәламнар җибәрәбез һәм алай-болай язарга Нәркис кирәк белән элемтәгә чыгыз дип әйтәбез, әйеме? Нәркис һәрбер аудитория, тамашачы, ул харизманы ярата. Уйлап караган бармы, менә харизма ингредиентлары ниләрдән җыела, ниләрдән тупланыла? Ул харизма минемчә ул табигатьтән или бар ул, или юк. Һәм ул була шундый вакытта, әгәр дә син үзең булып каласың икән, әгәр дә инде син ясалма булып чыгышасың икән, аны халык сизә, ул үтеп кермидер ул. Менә минем фикер. Үзең булып кала алу сәләте шулаймы? Үзең булып калган вакытта гына харизма күренә дип әйтәс килә. Җырларны әйләндерү өчен, җырлар эшләү өчен, аранжировка сату өчен акча кирәк. Менә татар эстрадасында җырны эшләү өчен күпме акча сарыф ителә дип сорыйсы килә. Кайран гына акча сарыф ителә. Әгәр дә син иҗатыңны күрсәтәсең килә икән, хәзерге заманасы шундый. Әйе. Кайдыр Шоу-бизнес бит ул, бизнес. Әйе. Әгәр дә акча түгәсең килмәй икән, әнә филармониягә барасың да, күлмәген бирәләр, адресен бирәләр, барасың җырлыйсың, зарплатаны аласың, бетте. Булай җиңел генә түгелдер ул, Нәркис. Ул башка җирдә җиңелрәк кебек кенә тоеладыр ул сиңа. Шулай, юк, бу инде былай гына әйтәм. Филармония или ансамбльләрдә эшләсәң, әгәр дә инде син үзеңчә җыятыңны алып барасың килгән чиракта дип әйтәсе килә. Анда инде сине җитәкләп йөрүче юк, ул синнән тора. Анда инде беренче чиратта минем әйтәсе килә, тавыш булырга кирәк. Тавыш барбыр әзме күпме харизма булырга тиеш тавышта. Булырга тиеш инде ниндидер сөйкелмәсе гәүдәдә. Һәм инде үзегез дә әйтеп киттегез, инде булырга тиеш акча. Ачыктан ачык. Әгәр дә инде күпмедер булмаса, ул минемчә инде иҗатны бик авыр күрсәтергә һәрге заманда. Бер ел буе сәхнә тотар өчен, бер ел буе телевидение, радиоларда күренер өчен, сине бераз гына истә калдырсыннар өчен тамашачылар, бер ел дип алыйк. 1 миллион әгәр дә юк икән, бер елга инде әзрәк кенә авырак. Бик зур рәхмәт сиңа ихласлыгың өчен. Менә тагын шундый бер сорау бирәсе килә. Күз алдыңа китер, сиңа шундый мөмкинлек биргәннәр. Менә шиксез мөмкинлекләр. Нәркис, үзең теләгән җырга, үзең теләгән клип төшер әле. Ниндирәк булыр икән әлеге клип? Тасвирлап бир әле. Кемнәр булыр бу? Кайда төшерәсең? Нәрсә турында? Ну беләсезме, мин әйтсәм, аның сыры ачыла. Безнең бер яхшы гына сценарий бар. Фикер. Мин аны соңгы вакытта аңлый башладым. Бер клип төшерәсең икән, икенче клип аңа ошарга тиеш түгел. Ул абсолютно бүтән төрле булырга тиеш.
андый вакытта гына. Әгәр дә Нижар такмаклары клип төшердек икән, икенче клибың да шул, өченче клибың да шул, ул булмый алай. Менә Нижар такмакларында син народный икән, сиңа икенчесен күрсәтергә кирәк, мәсәлән, стильный. Өченчесен күрсәтергә кирәк сиңа берәр ниндей экшенмы или замана алга киткән иттерепме. Ну, ачыктан ачык дигән вакытта безнең бер җырга клип ярар, әз генә әйтеп алам. Бүлмәдә бар шундый студия, гел компьютерлар. Мин алга киткән ил, алга киткән уже тормыш. Программист. Программист, хакер мин. И бер кызны видеосвязьлардан тык-тык вычислять итәм, у кайда йөргән. Мин аны яратам, ул мине кире каган. Демәк, шиксез мөмкинлекләрең булса, син бер бүлмәдә утыра торган хакер турында клип төшерердең. Бу клипта бит мин төшерергә тиеш. Мин дә төшердем әле клипта. Ни өчен юк? Инде демәк процесс башланды. Җыры бар, идеясы бар. Спонсор эзлибез. Ну, спонсор дип йөгереп килүче спонсор юк ул. Туктале. Грантына табасы калды. Бәлки бүгенге тапшырудан соң, кем белә? Бәлки шалтыратырлар да сиңа. Алай булса, ул вообще супер була. Әйдәле тагын бер матур җырыңны тыңлабыз әле. Там сағынам, күрәм дип яныңа талпынам. Уйларымда хаман яныңа, ұшар қыштай қанат қағынам. Телефоннан хәбәрләр көтәм, қавышулар мин өмет итәм. Синсез үткән көнем яман су, гөмерләр гүя агым су. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга. Яз килде, яз килде, яз килде. Сагынам, яратам, яратам. Кайтып керерсең дә ерактан. Йөгереп килеп кышып сөярмен, сине эзлеп көттем диярмен. Йөзеңә назлы җил булып мин, кояш нуры булып ягылам. Хыялымда хаман-хаманда, артларыңнан синең тагылам. Минем бәктем өчен син туган, синнән башка тормыш юк заман. Давыллап аламда бер тынам, офыкта таралыр ак томан. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга. Яз килде, яз килде, яз килде. Сагынам, яратам, яратам. Кайтып керерсең дә ерактан. Йөгереп килеп кышып сөярмен, сине эзлеп көттем диярмен. Сагнуларым шигеннән аша, сине уйлап таңнарым ата. Беләм, тоям, сизәм, шатланам, тиздән менә сөеклем кайта. Олы юлда минем күзләрем, күп җыелды сөйләр сүзләрем. Син булганда
Шунда мин бит бәхетле, уртак итик шушы бәхетне. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга, яз килде, яз килде, яз килде. Сагынам, яратам, яратам, кайтып керерсең дә ерактан. Йөгереп килеп кышып сөярмен, сине эзләп көттем диярмен. Суынып бара аралар, арага керде ятлар. Мәхәббәтне үзебездән башка кемнәр яклар. Нигә генә шын мәхәббәт сүрелә. Чит гүзәлләр башкаларының бәхетенә үрелә. Килмисең дә, китмисең дә, син минем яннарымнан. Үземдә мәхәббәт җебен, өзмимен әле һаман. Килмисең дә, китмисең дә, син минем яннарымнан. Үземдә мәхәббәт җебен, өзмимен әле һаман. Миңа назлап дәшкән сүзләр, кемгә ул кемгә булыр? Мәхәббәтле өйләреңнең ишекләре ябылыр. Нигә генә шын мәхәббәт сүрелә. Чит гүзәлләр башкаларының бәхетенә үрелә. Килмисең дә, китмисең дә, син минем яннарымнан. Үземдә мәхәббәт җебен, өзмимен әле һаман. Килмисең дә, китмисең дә, син минем яннарымнан. Үземдә мәхәббәт җебен, өзмимен әле һаман. Килмисең дә, китмисең дә, килмисең дә, китмисең дә, син минем яннарымнан. Үземдә мәхәббәт җебен, өзмимен әле һаман. Килмисең дә, китмисең дә, син минем яннарымнан. Үземдә мәхәббәт җебен, өзмимен әле һаман. Үземдә мәхәббәт җебен, өзмимен әле һаман. Эфирда кунак бит шоу. Венера Аитова Ринат Галәскәр. һәм Нәркис Зиннатуллин команда безнең белән безнең матур якты студиябызда. Нәркис, безнең яратып өлгергән рубрикабыз Блиц дип атала. Без сиңа кыска гына сораулар бирәбез, сиңа тиз генә аларга җавап бирергә кирәк. Уйламыйча, менә иң беренче фикер килде, Яхшы. шуны әйтергә кирәк. Син әзерме? Әзер. Киттек. Яраткан түсең. Яшел. Чәчәгең? Роза. Сезне билгеләүче төп бер сифат, яхшы сифат. Гадилек. Тискәре сыйфат? Кызма.
Кешеләрдә булган тискәр сыйфатларның кайсыларына сабырлык, түземлек белән карый аласыз? Кайсыларын кичерә аласыз? Кешенең ялгышканнан соң гафу үтенгәннән соң кичерә алам. Ойбе. Кешеләрдә нинди сыйфатны югары бәялисез? Курык- Ир-атларда дип әйтик. Курыкмый торган һәм эшкә батыр. Ага, хатын-кызлардагы иң яхшы сыйфат? Хатын-кызлардан матур, үзен карый торган, ухоженный Әйбәт. Бәхетле һәм көн, характер яхшы. характер яхшы. Бәхетле көн ул Бәхетле көн ул туган көн. Иң бәхетсез көн алсын. Бәхетсез көн 3 көнлек карга батып яттык 4 сәгать, 5 сәгать. Иң бәхетсез көн шул булсын, әйме гомердә. Бүгенге көндә. яраткан 3 китапны утрауга алу мөмкинлеге булса, бу нинди китаплар булыр иде? Мин алырым психология, алыр идем политика, алыр идем берәр фантастика. Бик шәхесләр арасыннан берәрсе белән очрашу мөмкинлеге булса, кем белән очрашып чәй ишәр иде? Мин Григорий Лепс белән очрашыр идем. Ни өчен нәкъ аның белән? Чөнки мин аның иҗатын яратам. Ага. Нәрсә яратам. сорыйсың аның иҗатында? Аның тембры, тавышы, Шундый әзрәк кенә утырган тавыш. утырган тавыш, хриплый, аның сиплый, шул вакытта югары җырлый ала. Диапазон киң. Диапазон. Нәркис, синең өчен каһарман, герой кем ул? Әти, әни яхшы матур иттереп, баланы тәрбияләп үстерү. Яхшы. Дөньяга яхшы кеше бүләк итүче Әйе. кешеләр димәк. Нәрсәне җинең сөйми? Икейөзлекне җенем сөйми. Алдан бер төрле булу һәм инде беренче вакыттан соң син аны танымыйсың да. Ул икенчегә әйләнеп куя. Тормыш девизың. Курыкмаска, һәр вакытта эшләргә, тырышып хезмәт белән эшләсәң, ул сиңа барыбер җимешен китерәчәк. Әйбәт. Әгәр чит җирдә, чит илдә, башка планетада, галактикада татарлыгыңны билгеләүче, моңны җиткерүче барлык җырлар арасыннан бер генә татар җырын башкару мөмкинлеге бирсәләр, ул нинди җыр булыр иде? Гомерне ашыктырабыз бугай. Ни шулай дип уйлаган идем инде. Бик зур рәхмәт сиңа, ихласлыгың өчен рәхмәт. Unutulmaz güzel ul ay kız, anın karашыдай nur сибә yıldız, şımırt karasıday sərli күзләре benim canlı yolladı. Unutulmaz güzel ul ay kız, anın karашыдай nur сибә yıldız, şımırt karasıday sərli күзләре benim canlı yolladı. Ay yürek yarata, nur suyu tarata, күзләрің yüzüne yok duymaz karapta. Ay yürek yarata, nur suyu tarata, tigul deyip janata. Ay yürek yarata, nur suyu tarata, күзләрің yüzüne yok duymaz karapta. Ay yürek yarata, nur suyu tarata, tigul deyip janata. Düşlerimden kabat ulu benim bilse, min de seni sağınam canım deyse, nazlı kullarımda min dana suzıp kışağıma alamın. Gözlerimi yumup min iske alam, nazlı yıllık kışağını unutalmam. Önlerimde siyuden mehebbetin uşağında yanamın. Ay yürek yarata, nur suyu tarata, күзләрің yüzüne yok duymaz karapta. Ay yürek yarata, nur suyu tarata, tigul deyip janata. Ay yürek yarata, nur suyu tarata, күзләрің yüzüne yok duymaz karapta. Ay yürek yarata, nur suyu tarata, tigul deyip janata. Anı uylap xiyalda görür üçün, yıldızlarga yılmayam garem keşün. Yıldız kızım şiberim, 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 uylap yürü yüreğim. Anı uylap xiyalda görür üçün, yıldızlarga yılmayam garem keşün. Yıldız kızım şiberim, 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 uylap yürü yüreğim.
Ay yürek yarata, nur suyu tarata. Gözlerin yüzüne yok duymaz karapta. Ay yürek yarata, nur suyu tarata. Tigul deyip janata. Ay yürek yarata, nur suyu tarata. Gözlerin yüzüne yok duymaz karapta. Ay yürek yarata, nur suyu tarata. Tigul deyip janata. Efirde Qonaq Bit Show, biz davam etemiz. Нәркис, сен безгә әйтеп киткән идең, ашарга бик яратам дип әйемем. Бармы үзеңнең яратып әзерли торган ризыкларың? Менә гаилә әгъзаларың Нәркис, анда әти әйдә пешерә шул ризыкны, кич белән шул ризыктан авыз тәсе килә дип сораган Сен вакытта син башта соралы, сен пешерергә яратасыңмы, пешертерергә яратасыңмы әйбәт сорау, әйдә, шуннан башлыйк. Мин pişirttirge yaratam. Tәмле ашарга яратам үзем. Men менә әйтәсе килә, менә миндә бер зур минус ул. Мин ашарга пешерергә ярамыйм. Белмим, нишләп алайдыр ул. Бердән бер минусың мәллә синең. Бердән бер генә микән ул. Аны хатыннан Зөлфиядән сорарга кирәк. Дагы нинди минуслары бар дип. Ул белән инде мине әйе. Нәрсә пешерә беләсең? Минме? Рагу пешергәнем бар. Күкәй тавасы пешергәнем бар. Сэндвичлар ясый алам. Тостерга куям да шал, аны җиңел бит. Малайлар ашыймысың аннары? Әйе, малайлар ашый. Нариман белән Раян, улларым, алар яраталар. Шул сэндвичны мин пешергәнме? Ничә яшендә Нариман белән Раян? Нариманга 8, Раянга 3. Biz аларга сәлам әйтәбез һәм интерактивка күчәбез. Коллега, Нәркис, синең өчен махсус әзерләнгән рубрикабызның исеме Тәмле җыр дип атала. Чыгачак әлеге экраннарда берәр рәсем. Син шул рәсемгә карыйсың да беренче башыңа килгән җырны башкарасың. Әлбәттә инде монда безнең сурәтләнгән Тәмле җыр булгач исемдә күренеп тора. Яшелчә, җиләк җимеш, тәм-томнар, сый-нимәтләр, ашамлыклар. Киттекме? Киттек. Беренче җыр, беренче рәсем. Алма булса шундый булсын, берсен бишкә бүләрдек, дуслар булса шундый булсын, безнең өчен үләрлек. Дөрес, шәп, алкышлар ялып торсагызлар, хөрмәтле коллега, киттек икенче җыр. Бәрәбәрәңгене, хәтерлидер һәркемдә, яратадыр һәркемдә, тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Бу безнең турында җыр Рөстәм Закировка, алкышлар һәм сәламнәр. Киттек өченче җырыбыз. Өстәледә ялгыз чынаяк, чәйе суыны биткән. Ялгыз чәйнең дә тәме юк, эчмәдем синсез иркән. Хоп! Бу җырны ахырга кадәр җырлап бетергәнче күчерим. Алга таба. Шәк, шәк. Шәк, шәк. Рига җыр Нәркис Зинатуллдан шәк, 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 шәк. Ишкән бар минем шәк, шәк дигән. Мин аны хәтерләмим. Ширатага. Ширатага. Бу җырда бик матур шәк, шәк. Üstellerde sarı limon, sarı may disiz мәллә. Белсәң иде, кемнәр икән араны бу таучылар. Якынча шулай. Ахыры көтелмәгән булдымы? Киттек шия. Кызара шияләр, сез икәү, пар килгән дияләр. Булды, афарин. Киттек алга таба. Мин бәлеш. Мин бәлеш. Мин бәлеш. Һәм шулай 3 минутта. Güzel уразы. Киттек алга таба. Şupasın sen şup ubıp durasın. Kille minem özümnің de şuppas bulasın. Evet, oldu. Tamam, şunun bilen. Нәркис, сені ауыр хәлдә калдырга бик шитен. Шуңа күрә инде рәхмәт бик зур алга табада зур иҗат уңышлар теләп калабыз һәм әйтәсе килгән сүзем шул. Син безнең яшел кәнәфиләрдә һәрвакыт кадерле кунак. Рәхмәт. Нәркис, саубулашканчы сиңа шундый бер соңгы сорау бирәсем килә. Әйдәле бераз гына хыялланып алыйк. Менә күзне йомып, күз алына китерик. Без синең белән 20 елдан дикме, 25 елдан дикме? 25 булсын әйдә. 25 елдан очраштык. Кайда очраштык? Кайда син? Һәм үзеңнең тормышыңа бераз тасвирлале. Без сезнең белән 25 елдан соң очраштык. Шулай ук Казанда, мин Түбән Камада яшәйм.
Чөнки миңа түбән камышый. Һәм мин сезгә беләсез нәрсә әйтәчәкмен. Хәзерге вакытта мин яхшы коттеджда яшим. Чөнки минем хыял үземнең коттедж төзү. Үзем төзегән, үзем сатып алган түгел. Шуңа күрә менә шуны әйтәсе килә һәм 25 елдан соң очрашсак, Алла бирсә, без исән-сау яшибез. Иҗатка килгәндә Барысы да яхшы минем. Сез инде мине социаль чаттан, телевизорлардан шулай күреп торасыз. Һәм инде мин сезгә әйтәм, булды бит бу, заллар тутырып концертлар куябыз. хыялларың тормышка ашсын, Нәркис. Ак юл сиңа. Ә бүгенгә сау булашабыз. Бер атнадан шушы вакытта, шушы урында очрашырбыз. Киләсе шашларга кадәр. Исән-имин булыгыз.